Түбән Кама шәһәренең нефтехимик уенчылары Зәйнең яшь спортчыларын хоккей уйнау серләренә өйрәтте. Яшьлек командасы хоккейчыларына мастер-классны танылган спортчылар Максим Березин, Вячеслав Лещенко, Сергей Купцов һәм Денис Вихарев күрсәтте. Мы приехали, чтобы быть с ребятишками, которые посмотрели, что бывают такие игроки, что надо заниматься хоккеем, любить хоккей. Мы просто показать, что чего они могут сами добиться. Спортчыларны яшьлек командасы зур сөенеч белән каршы алды. Мастер-класс барышында малай кызлар тимер аякта дөрес шуарга, кәшәкә белән ничек сугарга өйрәтте. Капкага алка кертүнең нечкәлекләренә төшенделәр. Мондый өйрәтү чаралары без сараенда еш уздырыла. Аларның файдасы һичшиксез бар ди җитәкчелек. Они как традиционно уже хотят ежегодно в конце сезона проводить мастер-класс для детишек, для популяризации вида спорта хоккей, чтобы дети смотрели, набирались опыта и приходили в хоккей. Очрашу ахырында яшь хоккейчылар спорт осталары белән фотога төштеләр. Адилә Бурханова, Денис Ипатов, Зей хәбәрләре.